19 май пионер отрядлары ұйышуға 100 ел. Россия хөкүмәте әлеге хәрәкәтне илдә яңадан торгызмакчы. Бүгенге балаларны Совет пионериясы режимында тәрбияләп булырмы? Эфирда таяның тастапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, барыгызның да кошыгызда тимәләр бар. Әгәр дә килешмисез икән алда яңгыраган фикер белән кызыл тимәгә басасыз, килешсәгез зәңгәр һәм ак нейтралитет билгесе. Иңлек пионерияның нәрсә икәнен аңлатасы иде. Бәлки хәзерге буын пионерларның да кем икәнен белеп бетермидер. Монда аңлашыла студияда булган һәркем пионерның кем икәнен белә, инде турыдан-туры аны белән таныш. Лус ханым, пионерлар кемнәр алар? Пионерлар алар барлык балаларга да үрнәк иң беренче булучы балалар. Иң беренче аның пионер ул алдыңгы беренче дигән сүз, аның тәрҗемәсе дә 22 апрель көнне Ленинның туган көне тантаналы вәгъдә биреп, шушы пионер галстугын 3нче сыйныфта тагалар иде. Һәм бик күпләр аңа гомер буе тугры булып калдылар. Пионер галстук ул һичшиксез инде алыштыргысыз атрибуты пионерларның. Зөфирә ханым, менә сезнең өчен пионер булу нәрсә иде ул? Һәм гомумән галстук нинди мәгънәгә ия иде? Минем өчен пионер ул 22 апрель көнне һәр елны минем үткән мәктәп елларымнан хәтердә калганча дулкынлана каушый атналар буе ятлаган пионер антын иптәшләрен каршында, бөтен мәктәп дружинасы пионерлары каршында кызыл байрак алдына чыгып бирү, коммунистлар партиясына турылыклы булырга, ватанны шиксез яратырга һәм аңа бирелгән булырга, иптәшлек, дуслык, татулык принциплары нигезендә фәннәрне дөрес аңлап, фәннәрне үзләштерергә һәм иң мөһиме кешелекле хезмәтне яратучан турлыклы булу иде. 1991 елда үзгәреш җилләре тарафыннан эшчәнлеге туктатылса да, пионер хәрәкәте менә минем шикелле уннарча, дистәләрчә буын вәкилләре күңелендә менә шушы тантаналы пионерга керү, галстуклардан кызыл байраклар күтәреп, улы бәйрәмнәрдә авылның урамнары буйлап марш астында пионерның мотор җырларын җырлап, горур атлап йөрүләр, авылда ялгыз калган, ярдәмчесе булмаган ялгыз карчыкларга кача әзрәк серлелекне саклап ярдәм итүләр, хәтта буладыр менә төнге ай яктысында әбиләрнең бәрәңгесен китмәнләп бирү. Менә бар иде. Менә бит нәрсәләргә йөрәткән. Без монда саны китсәк, бик озак сөяргә була. Ялгыз әбинең утына, ягарына утыны юк, ул вакытта газлар турында уйлау да юк бит әле. Отрядыбыз белән менә төшеп, такта яручы абыйлар белән сөйләшеп, тактаны яралар әйбәткә. Аның кырыйларыннан гарбил дип йөри иде инде ул вакытта тактаның кырыйлары кала. Шул тактаның калган эшкә яраклыдан соң калган өлешен тракторчылар таптырып, ул абыйларга, ул әбиләргә китереп, бушаттырып, әбиләр сизмәслек кенә итеп, караңгыда аның сараенда ике куллы пышкы белән кисеп, баскыч төбенә тутырып куеп. Димәк, күңелдән чыккан инде бу кыскача гына аңлатсак. Төнлә белән җен пәриләр безгә утын әзерләп киткән дип, менә шушындый мавыгулар. Безнең вакыт күп түгел, кыскача паша. Иң мөһиме минем әйтәсем килгәне, пионер безне эшкә өйрәтте. Һәм иң аның зур бәхәсе дәдер, бердәмлеккә өйрәтте. Менә шушы үзгәреш җиле бердәмлектән куркып, шушы балаларның союзда гына түгел, дөньяда уникаль булган бердән-бер шаккаткыч оешманы. Менә шул система, Семен әфәнде, чыннан да бу бит үз иченә күп функцияләрне алган система. Монда нинди генә функцияләрне башкармаган, тәрбияви булсынмы, инде социаль, менә әлеге мисаллардан да аңлашыла, кешегә ярдәм итү, һәм ул һәр баланың күңеленнән чыккан бит, ничектер теге мәҗбүриләтеп тә эшләү булмаган бит анда. Гомумән әлеге система ул җәмгыятьне, ул чор балаларын сезнеңчә нәрсәгә өйрәтте? Беләсезме, мин әйтер идем, беренче чиратта Татарстанда пионер оешмасы беткән очракта да аңа алмаш килде. Ул Татарстан пионерлары варислары берлеге дип атала иде. Пионерлары варислары чөнки беренчедән алар пионер оешмасының дәвамчылары, варислар пионерларда булган иң уңай эшчәнлекне үз өсләренә алып, тагы да дәвам итү иде. Менә шуңа күрә инде бүгенге көндә 15 сентябрьдә оешмабыз төзелгәнгә 32 ел тулачак. Ул бүгенге көндә Татарстан варислары берлеге дип атала. Һәм бүген торгызу сүзләре дә бара бит әлеге системаны. Менә сезнең фикерегезчә, бүген аны шул ук рәвештә торгызу буламы, әллә ул бөтенләй башка оешма булачакмы?
Миңа калса ул башка оешма булыр дип мин уйлыймын. Менә 1 июнь көнне бөтен Рәсәй күләмендә зур җыен булачак. Анда балалар оешмалары җитәкчеләрен дә чакыралар, балаларны да чакыралар, мин дә анда булачакмын. Шунда инде нигезе сөйләшү булачак. Яңа оешма турында. Аннары 100 еллыгы 19 май көне билгеләнгән. Россия президенты Владимир Путин әлеге фикерне хуплады. Эльмир ханым, сез яңалыкны ничек кабул иттегез? Шуннан да моның турында бит инде дистә еллар дәвамында сөйләшкәннәр иде. Аны торгызу, инде формаларын яңарту булса да үзгәртү дип. Менә сез ничек уйлыйсыз? Аны хәзер торгызу, ничектер җәмгыятьне, шул ук патриотик хисләрне яңадан тудырып җибәрмәсме? Мин бик шатланып кабул иттем, чөнки безнең җәмгыятькә кирәк иде инде. Без 30 еллап бу югалттык шушы матур оешмабызны. Һәм әлемдә кичә генә соңгы нокталарын укып мәкалә яздым. Иртәгә ул дөнья күрәчәк ватан Татарстанда. Чакыра пионер быргысы батала. Һәм анда шушы матур хәбәр инде килеп иреште. Мәскәүдә бу турда зур сөйләшүләр бара икән. Һәм әйтәчәкләр инде. Пионер, бөтен союз пионер оешмасының аналогы булган оешма булачак. Балаларны патриотик рухта тәрбияләү монда шул ук нәкъ элекке пионер оешмасының битендә максатлары шундый иде. Өлкәннәргә ярдәм итүдә керәмендә, мохтаҗларга булышуда, аннан дәүләт символикларын танып белүләрдә. Менә нинди яхшы сыйфатлар бар, балалар бөтенесен сеңдереп үсәргә тиешләр һәм иҗтимагый сәяси бәхәсләрдә катнаша белергә тиешләр алар. Үзләренең ныклы позициясе булырга тиеш, тормыш позициясе. Безгә күптән шундый оешма кирәк иде. Кирәк иде, ләкин ничек уйлыйсыз, Зөфрә ханым, без менә бу буынны хәзер югалтмадыкмы нәкъ әлеге? Һәм аны торгызу яңадан бик күп авырлыклар аша узмасмы? Чөнки шул ук элеккеге пионер чорында тәрбияләнгән балалар һәм хәзерге буын балалары, алар бөтенләй ничектер әлеге шул ук патриотлык хисләренә дип әйтгәндә ярдәм итүгә дә хәтта менә шул ук башкача карый кебек. Сез килешәсезме моның белән? Мин бу фикер белән бик килешеп бетмим. Чөнки бала инде ул. Чөнки баланы тәрбияләп була әле. Аларның фикерен үзгәртеп була. Ләкин элеккеге пионерлар булса да хәзерге балалар да безнең бик начар дип әйтәсем килми минем. Мин чөнки балалар белән эшлим, менә телестудияда журналистлар белән эшлим мин. Бүгенге көндә без менә герой пионерлар турында ролик ясап ятабыз. Һәм алар кызыксына. Димәк, балалар әле безнең югалмаган дип уйлыйм. Балаларның фикерен үзгәртеп була, балаларны тәрбияләп була әле дип уйлыйм мин. Ләкин шул ук вакытта бүген инде барыбер аның структуралары көйләнмәгән, инде ниндирәк форматта икәнендә сүзләр бар, проектлар бар, ләкин шул ук вакытта әле аңлашылып бетми кебек, ниндирәк үзенчәлекләр булырга тиеш. Менә шушы проектны гамәлгә ашыру буенча, Асия ханым, сез менә идеаль вариантта ничегрәк күрер идегез әлеге пионерларны? Нәкъ менә ничектер элеккеге структура үз көчендә калып, барыбер элеккеге кыйммәтләр үзгәрмәсен өчен. Беләсезме, мин бундай сорауга менә шулай була дип әйтергә һич кенә дә мөмкин түгел. Беләсезме, балалар оешмалары булды ул безнең илебездә, бар ул. Бик күп балалар. Монда бит, беләсезме, менә ул вакытта без эшләгән вакытта бит, менә мин 2 оешмада эшләдем инде. Беренчесе менә шул бөтен союз пионер оешмасы Ленин исемендәге идеология бар иде бит инде, коммунистлар партиясының алмашчылары булырга тиеш дип, комсомолның алмашчылары булырга тиеш дип эшләдек без. Шуннан соң безнең җәмгыять үзгәрде, и күп партияләр барлыкка килде. Андый күп партиялек чорда балаларны, менә шундый партияләрдә алар шулай балаларны бүлеп, монсы булай, тегесе тегеләй, менә шулай тартмасын өчен теләсә кайсы якка үзләренең идеясын кертеп, идеологиясын кертеп, шулай итеп балаларны әзерләмәсен өчен шундый юлны алды инде ул җәмгыять ул вакытта. Беләсезме, безнең оешма, балалар оешмалары, алар әгәр дә менә хәзер дәүләт шушы үзе балалар турында кайгырта икән, мин илгеле менә теге бер генә оешма була да, именно шундый гына нәрсә, ниндидер бер идеология гына дип әйтмәс идем. Монда кирәк дәүләтнең балаларга гомумән менә шундый бик зур игътибары. Чөнки бүген әгәр дә балалар белән менә шулай ныклап торып шөгыльләнмибез икән, менә нәрсә килеп чыкканын күрәбез бит инде дөньяда хәзер нәрсә бара. Чөнки балалар тәрбияләү җәмгыять нинди? Балалар оешмасы да шундый. Элегрәк менә безнең, беләсезме, менә шул соңгы вакытларда менә комсомол бетте бит инде, партия бетте бит. Шундый куәттә безнең үзгәртеп корулар башлады. Шул вакытта бөтен нәрсәдә комсомол яшьләр белән монда Казанский феномен булды бит инде. Анда гел комсомол гаепле. Комсомол эшләми дип баралар иде.
комсомол бітті, ондай проблемалар келіп шықты барбір. Онда ғына түгіл бейт, комсомолда пионер ұшмасы ғына түгіл бітін ғайып. Онда жылы бейт, жәмғияттен нендей ауырлықлар бар, бала оны көре, нендей проблема бар, семьяда оланы көре. Шуңа көре мұнда дәулетнің міне өз пұлына оларға тырышуы, міне шул білгілі оның структураларында ойларлар. Ләкин ол ілікше болмайшақ хищсіксіз. Эмир ханым, сіз фотоларда көрсетесіз, міне шулар хақында сөйлесеңіз, не фотолар ол? Бәлки кімдердір танығандар әлеге суретлеріне? Ілікіге шул пионер елларындағы ялқын журналларын, тұшылықларын, шундағы фотоларын түйіп келдім. Шунлатта бик матур еллар еді ол, бик матур ішлер ішленді ол вақытта. Тимур штаплары, пионер ялқын штаплары. Біз хәтта дружина сборларын чекүткәргә, пионер сборларын чекүткәргә өйрәтәдер үзенчә. Һәм шул кадәр мин үзем дә уйлап куйдым. Миңа Ходай Тәгалә шушы эштә кайнарга насыйп иткәндер дидем. Башта балалар мәктәптә кайнадыгы, бөтенебез дә шулай булгандыр инде. Монда катнашучылар. Мәктәп үзе бер мәктәп, пионер дөньясы буенча. Аннары студент елларында пионер лагерында практика узарга туры килде. Ул инде шул кадәр романтикага бай, шундый хыял дөньясында йөздек без. Балалар белән әллә ниләр эшләдек, соңыннан хатлар алып та йөрдек ул балалар белән. Аннары укып бетергәчтем, миңа бәхетем булгандыр, туры килде. Пионер журналы дип атала иде, ялкын журналына, нәкъ менә пионер тормышы бүлегенә эшкә килдем мин. Бу бит инде Муса Җәлил уйлап тапкан журнал. Абдулла Алиф аның җаваплы секретаре булган. Һәм әйтәләр иде, Абдулла Алиф редакцияда пионер галстугыннан йөри торган булган дип. Менә шундый кызыклы фантазияга бай, әллә ниләр эшләп уйлап таба торган, төрле сәяхәтләргә чыга торган, матур эшләргә илһамландыра торган дөнья иде ул. Ни өчен пионерияны бетергәннәр һәм киләчәктә ул ниндирәк формаларда чыгарга мөмкин? Бу хакта без рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Тояну ноктасы тапшыруы 19 май пионерия оешуга 100 ел һәм шул уңайдан бүген без студияга җыелдык. Бер сорауга җавап таба алмадыгыз, ханым. Ни өчен без әлеге пионериядан баш тарттык икән заманында? Ни өчен бетерелде ул гомумән? Анда ялгышлар күп булды бит инде. Ул идеологиясыз гына, тәрбиясез генә яшәп булыр дигән шушындый дөрес булмаган фикер. Гомумән тамырга балта чабу булды, без аны бөтенебез дә аның корбаннары күбебез әйме. Ләкин Аллага шөкер, без исән чакта менә шушыны аңларга тырышу бара әйме. Менә безнең Шәһри Казан газетасында минем иртәгә пионерлар бар иде дигән язмам чыгачак. Ул үземнең пионер вакытлардан башлана, чөнки безнең пионер вакытлар бер кемнекенә дә шамаган иде. Безнең отряд Валикко тигесемен, герой пионер Валикко тигесемен йөртте. Һәм 5-нче, ул инде 4-нче сыйныфта гына тәмамлап өлгергән бала. Без 5-нче сыйныфта аның өчен укыдык. Көндәлек башлап, без 2 көндәлек күтәреп йөрдек, әйме. Башта инде аны әйбәтрәк укучыларга бирделәр, соңрак теге авырак укучылар да ала башлады. Һәм ул балалар өчен нинди стимул булган? Ул бит инде менә хәзер ул стимуллар юк. Шуннан да, Зөфәр ханым, балалар бүген кемгә тә мәсьәлә әйттегез бит, ярдәм иттек, шул ук кешегә әйтмичә, күрсәтмичә моны дип, үз күңелебездән дип. Бүген балалар менә шулай барырга сәләтлеме һәм бүген аларга таянырдай шул ук оешма ниндер, аерым бер структура, система бармы ул гомумән, юкмы? Әйе, шырлар башка, бүгенге көндә җәмгыять безнең башка, шыр башка кыйблага карап яши, әлбәттә. Әмма дә ләкин нинди генә шырда да прогрессив җәмгыять алдында торган рухи кыйммәтләрнең үзгәргәне юк. Менә бүгенге балаларга без әгәр дә шып чынлап кешегә җәмгыятьтә яши торган рухи кыйммәтләрне, әнә шул элеккеге пионер уеннары аша, пионер аша җиткерсәк, алар аңа әлбәттә бик тиз төшенәчәкләр һәм үзләре теләгән рәвешле алып барачаклар. Менә пионер тарихына борылып карасак, мин пионерда булдым, отряд советы, дружина совет председателләрдә булырга туры килде, вожатыйда булып, аннан соң 81-85 елларда Саба районында, ул вакытта Теләче Саба районнары бергә ВЛКСМ райкомы секретары итеп сайладылар мине. 5 ел параллель рәвештә менә шушы хезмәттәге кеше Бөтен Союз пионер оешмасының район советы председателе вазифасын башкара. Менә шуны алып барганда мин төшендем, өйрәндек пионер уставын нигезләмәләрне. Шул кадәр дөрес, акыллы педагоглар, практик галимнәр, Надежда Константиновна Крупская, педагогларның устазы, сәясәтче, 22 елда дәүләтнең теләктәшлеге астында шушы эшкә алынганнар икән.
Бу демәк дәүләт өчен кирәк булган. Әгәр дә дәүләт күздә тота икән, бүгенге көндә без балаларның теләкләрен искә алабыз икән, менә шул узган безнең тарихтагы, менә без алып бардык инде һәрвакыт әзер пионер маршы буенча. Анда бит пионерларның шөгыльләнә торган бөтен төре кергән. Эстетик тәрбиядә, спорт тәрбиясендә, укытуда. Менә шушы җирлектә, әмма яңаша балаларны тыңлап һәм иң мөһиме әйбәт кадрлар сайлап, әлбәттә, без үзебез куйган максатларга ирешәчәкбез. Дәүләт теләктәшлеге һәм кадрлар. Анар Семен әфәнде, мәгариф системасында бәлки үзгәртергә туры килер бит монда. Шунда мәктәпләрдә менә сезнең фикерегезчә кайчан башланырга тиеш әлеге эш? Һәм кемнәр шөгыльләнергә тиеш? Бу бит инде бары тик дәүләт карамагында гына түгел, шул гаиләләрдә монда, укытучылар да, шул балалар бакчасында тәрбиячеләр дә. Менә без моңа бит инде ничектер бер мизгелдә генә яңадан шушы структура һәм шушы системага әйләнеп кайта алмыйбыздыр. Менә монда һәр кемнең дә өлеше күпме дәрәҗәдә куелырга тиеш дип саныйсыз сез? Беләсезме? İçtimai uyuşmalar turundагы федераль канунга нигезләнеп карасак, балалар uyuşmalarына 8 яшь тулган балаларны кабул итәләр. Ул менә безнең бүгенге көндә яшәп килгән uyuşмабызның кичкенә балалар безнең uyuşмада эстабарлар дип атала. Менә безнең эстабарлар яшендәге балалар булалар инде 8 яшьтән башлап. Урта звенога килсәк, инде алар безнең варислар дип атала. Балалар үзләре генә бит бер кайчанда үзләренең uyuşмасын булдыра алмыйлар. Нигездә өлкән кеше булырга тиеш, айдаман булырга тиеш. Менә ул остазлар, әлбәттә югары класс укучылары, педагог оештыручылар, сыйныф җитәкчеләре, кайбер җирдә бәлкем әтиәниләр дә булырга мөмкин. Менә без соңгы вакытта безнең сыйныфның серләре дигән республика күләмендә бәйге үткәрәбез. Менә ул бәйгедә без әти-әниләрнең сыйныфлары белән, балалар укый торган сыйныфлар белән никадәр тыгыз элемтәдә булуларына инанабыз. Һәм моны мисалда күреп буладыр. Шунда бүген барыбер буш урында тумый, оешмалар да бар. Төрледән төрле, шул гына безнең республикадагы оешмаларны әйттегез, ил күләмендә алар күп. Һәм кайбер мәгълүмат чаралары сүзләренчә, әле хәтта әлеге урынга безнең республикадан чыккан Дамир Фәттаховны да куярга җыеналар дип. Һәм бу да әле безнең республикага аерым игътибар була дигән сүз. Нәкъ менә әлеге юнәлешнең үсешендә. Шунда Зөлфира ханым, әгәр дә инде идеологик кыйммәтләргә әйләнеп кайтсак, шуннан да үз аң тәрбияләүдә һәм балаларның менә бу киләчәген билгеләүдә бу пионерия торгызуның әһәмиятен ничегрәк бәялыйсыз икәнсез? Әлбәттә, бу бик зур әһәмияткә ия. Менә Семен Петрович әйткәнчә, безнең Союз наследников пионер Татарстанда бетмәде бит ул. Шуңа күрә без аны дәвам итәбез. Менә безнең кирәк Тайны родного края дигән безнең операциялар бар иде. Тукайга җәяүле сәяхәт бар иде. Илләт буенча без менә шундый Робинзон дигән палаточный лагерьларыбыз бар. Менә шушы лагерьларны тыргызсак без, әгәр дә без менә вожатыйларны укытсак, элек бит безнең вожатыйларны да укыталар иде. Әгәр дә менә шундый кадрлар булса, укытсалар вожатыйлар, методистларны укытсалар, бу Бүгенге көндә алар бар, но аларны укытырга кирәк, аларны тәрбияләргә кирәк. Шуңа күрә бу оешма идеология яктан тыргызылырга тиеш, но аның пионерның бөтен ягын алырга димәгән, иң матур менә традицияларын, иң әйбәт якларын алырга була. Шулай бит инде. Менә шул вакытта безнең пионер оешмасы яшәячәк һәм эшләячәк. Безнең Татарстанда әле ул югалмады. Ана мин әле күптән түгел генә булып кайтым конкурста, Оренбург өлкәсендә бер мәктәптә пионер оешмасы эшләп ята. Югалмаган. Димәк, әле нигезе бар. Моны дәвам итеп була дип аңлыйм мин. Балалар үзләре әзерме, Асия ханым, сез ничек уйлыйсыз? Монда бит балалар фикерендә тыңларга кирәктер. Аларның кызыксынулары. Әзер дип уйлыйм мин. Безнең чыннан да менә шул фикерне генә Зөлфирәнең әйтәм инде. Мин монда бөтен кешеләр белән бергә без эшләргә бит. Менә шуны әйтеп китәсем килә, бу файдаланып. 90-нчы елларда булды бит инде бу. Менә хәзер партия бетте. Бетеп утыра, комсомол бетеп утыра. Илдә шуның хәтле бөтен кешеләрне теге менә булса партиялар, ул бит инде без дошман булып калдык. Хәзер нишләргә? Безгә шалтыраталар. Районнардан, авыллардан, вожатыйлар, методистлар. Без бит инде монда обком комсомолда утырабыз. Нидән? Пионер белән мин заниматься итә, шөгыльләнә идем ул вакытта. Нишләргә? Хәзер шундый бара, хәзер нәрсә эшләргә? Ул вакытта әле безнең президент түгел иде Тимур Шәрипович. Хәзер без инде нишләргә дип, нәрсә аңа ул әле югары советта иде.
Хәзер шуннан инде анда язабыз, монда язабыз, барабыз. Менә безнең ул вакытта менә разгул демократия дип инде нәрсә анда аңны кеше карап тормый бит анда нәрсә икән. Бөтен кеше пионер галстугы. Булар партиянең ниләре дип инде дошман дип. Шуннан ары без инде җыелышып, алар кызлар, егетләр, балалар җыелышып сөйләшәбез нишләргә, кадрларны саклап калырга бит инде. Ул вакытта Володя Дергунов инде безнең ул вакытта башлык. Шуннан ары хатлар язабыз. Нигә? Алланың рәхмәте. Минтимер Шариповичка ничек барып җитте ул хат? Менә ул вакытта президент булырга җыенган вакыт иде. Ул безне кабул итәм дип кабул итте. Менә хәтерлисезме, кызлар, Денечкин Саша бар иде. Сукыр инде почти, күрми иде. Менә шулай гына мискинкәем. Ул инде Ася Хусейновна, что с нами будет? Вожатый был. Ул шул мине начар күрше балалар белән эшләйде. Пионер галстугыннан. Ул инде, ул да килде. Менә шулай, беләсезме, Минтимер Шарипович утыра. Анда ул вакытта Гайфуллин иде, бугай министр, 90-нчы еллар инде бу. Бер яктан Мансур Хасанович, ул дигән дәүләт министрлар советында иде, беренче замы иде ул минең рәиснең дәүләтнең. Менә шулай утырдылар, бер яктан менә мин хәзер менә пионерия дигәчтен, мин менә шул Без ул хатны язып җибәрдек, нинди проблема, балаларны менә шул оешмаларны бетерергә мөгетләр, кадрлар бетә, шулай булырга может, менә шулай безне хәзер идеал, менә безнең үзебезгә карап әйтәләр иде. Менә хатыгыз барып җиткән һәм хәзер колак салдылар, кысанч безнең вакыт төгәлләнә. Эльмир ханым, ничек уйлыйсыз, бүген виртуаль тормыш нәкъ менә әлеге пионерияны алыштырмадымы? Юк, алыштырмады. Беләсезме? Безнең республика турында сүз чыккач, хәзер уйлап торам. Башка өлкәләр, башка ниләр белән чагыштырганда, регионнар белән, бездә балалар белән эшләү барыбер югары дәрәҗәдә. Шулык сәләт оешмасаймы, шулык алтын каләм оешмалары, тагын башка оешмалар бар. Ничектер безнең әле балаларны тартып тору бар. Миңа калса, без ул вакытында ярдәм итеп калдылар. Менә Минтимер Шарипович шул вакытта әйтте. Мансур Хасановичка карады да әйтте ул, балаларны обижать итәргә бирмибез диде ул. Менә шулай куат итеп әйтте. Мин шунда шаккатым, минем Денежкин менә кабатлым инде. Шаккатым менә шулай итеп карады инде ул аңа. Менә шуннан соң Минтимер Шарипович бер кешегә кул бирмәде. Дәүләт ул вакытта нәкъ ярдәм иткән икән саклап калырга. Без тиз арада менә шунда уставларны эшләп, кадрларны саклап кала алдык. Менә ул ничектер бара, бәрбер эш бара, билгеле инде, билгелерәк тә күп итеп эшлисе килә инде. Каһарманнар да кирәк бит әле. Ханым, бүген балалар өчен каһарманнар кемнәр алар? Демәк, дәүләт сунса була торган әйбер. Менә монда дәүләт күләмендә шушы балаларга таба йөз белән берлыгына кирәк. Каһарманнар, бүгенге заман каһарманнарын инде үзегез беләсез, Битманнарда теге ниләр, кырмәнәсәләр. Хәзер үзгәреп бетте инде алар. Хәзер исемнәрне әйтергә. Шулар белән истиләр балалар. Хәзер инде менә яңа батырлар чыкты дөньяга. Каһарманнар шуларны өйрәтерләр. Менә бу патриотик, ватанпәрвәр хисләрен уятуда Зөфирә ханым, кемнәр булырга тиеш балалар өчен үрнәк хәзер? Әлбәттә, балалар өчен үрнәк безнең иң мөһиме үткән чор, тагын кабатлап әйтәм, тарихи геройлар, безнең менә Бөек Ватан сугышы геройлары, үзенең гаиләсендәге инде Ирак бабасы, әтисенең әтисе, һәм шулай бүгенге көн батырлары, һәр көндәлек тормыш бит батырлар тудырып тора. Пионер оешмасы, менә кызыклы ягы та әйтеп китим, һәрбер отрядны, дружинаны батырлар исеме белән исемләү бар иде. Менә хәзер дә, әгәр дә чынлап торып тарихны шулай хөрмәт белән карап, бүген безгә шундый юл ачалар икән. Менә бүгенге батырлардан башларга кирәк. Бу патриотик тәрбиянең асылы. Тагын менә сүземне искә төшкәндә әйтим әле. Безнең пионер оешмасы тарихы буенча менә иң мөһим әйбер, узган пионер оешмасында балаларны мәҗбүри эшләтү юк иде. Анда һәр бала үзе теләгәнчә, мөстәкыйль, үзе тартылып эшләде һәм бәхетле булды. Бәхетле бала ул киләчәктә бәхетле җәмгыять. Дөрестән дә шулай нәтиҗә ясап әйтсәк, Семен әфәнде, пионерия системасын торгызуда сезнең өчен нәрсә таянык тасылып тора? Беренче чиратта балаларга зур игътибар бирергә кирәк. Әгәр дә өлкәннәр тарафыннан, дәүләт тарафыннан балаларга, балалар оешмаларына игътибар була икән, ул очракта әлбәттә пионерда, башка оешмаларда, бүгенге көндә безнең республикада эшләп килүче оешмаларда үсештә булачак. Яңа оешма турында канун пионерия кабул итүнең 100 еллыгы көнендә кабул ителергә мөмкин. Балаларыбыз патриотик рухта тәрбияләнсен дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.